Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Тарихи әңгәмәләр циклын дәвам итәбез һәм безнең бүгенге темабыз Урта Идел татарларының башка төбәкләргә күченүе. Студиябезнең экспертларын тәкъдим итәм. Илдус Заһидуллин тарих фәннәре докторы, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының Яңа Чор тарихы бүлеге мөдире. Дамир Исхаков тарих фәннәре докторы, Туган җир төбәкчеләр журналының баш мөхәррире. Дамир әфәнде, безнең менә бу милләтебезнең күченүләре, төрки халыкларының күченеп йөрүләре инде элек-электән булгандыр дип уйлыйм һәм Казан ханлыгы алынгач бу төп удар булгандыр дип саныйм, дөресме? Безгә башка кирәк. Татарлар гомумән күчмә халык булганнар. Шуңа күрә Алтын Орда чорында алар анда Алтайдан алып Кара диңгезгә кадәр йөргән мөмкин булганнар. Шуңа өчен безнең халыкка шап китү берсегә дә тормый шап китәләр. Енді бұлай менә Казанны алганнан соң, Астрахан ханлыгын алганнан соң Руслар тарафыннан анда ситуация бик нык үзгәрә. Менә соңгы вакытта гына басылып чыкты рус телендә хикаят дигән бер чыганак фарс теленә тәрҗемә иттеләр. 18 йөз ахырына карый. Илеганың бер кисәгенә билгеле иде. Анда туп-тура әйтелгән Казан егылганнан соң татарлар төрле якка таралдылар дип. Ул чынлап та рус язмаларында да күренә халыкның чыгып китүе. Һәм шул вакытта менә безнекеләр киткәннәр Казакстан ягына. Беренче киткән тагы да ераграк Сибир якларына киткән һәм нык кына китүчеләр булган Кырым ягына. Хәтта Кырымда 17 йөз башында да Казаннан күчкән татарларның хәрәкәтләре күренгәли. Шуңа күрә татарларның күчеше чынлыкта 16 йөзнең икенче яртысында башланган һәм бик күп татар күчкән Урал буйларына. Без аны хәзер инде төрле чараклар буенча чамалыйбыз. Мәсәлән, 1630 елны Уфа язы буенча алынган исәпнең гомуми мәгълүматлары сакланган. Шуннан күренгәнчә инде анда 1630 елларда 8000ннән артык двор дип ат язылган инде типтәрләр булган хуҗалык. Башкортларның саны әзрәк, 6000ннән артыграк булган башкортларның саны. Димәк, монда безнең яктан күп халык шул вакытта күчкән булган. Аннан соң Евгений Иванович Чернышов 1565-68 елы Песоя книганы карап чыгып, анда 200дән артык татар авылының орнында башка милләт вәкилләре урнашуы турында язып калдырган. Аннан соң бит инде бу төбәктә сугыш хәрәкәтләре барган. Баш күтәрүләр булган. Шуңа күрә ул вакыттагы сугыш концепциясе буенча зур крепость тирәсендә ничәдә чакрым буш урын калдырганнар. Җирле халыкны күчергәннәр һәм инде зур елгалар буеннан да күчергәннәр. Менә 1980 елларда безнең күренекле этнограф Воробьев татарларның Казан губернасындагы яшәгәннәренең инде торган урыннарын тикшереп чыгып, татарларның менә шул Казан тирәсендә фақат Лаяш язының Саралан волостендә һәм Тәтеш язының Сүкеева дигән авылда елга буендарак күрә. Калганнар барсы да шушы менә заманда стратегик әһәмияткә булган объектлардан, ягъни крепость буйларыннан читкә тибәрелгән булып чыга инде. Инде менә Совет елларында әлбәттә Татарстан хөкүмәтенең Идел буена татарларны күчерү сәясәте белән азрак кына халык кире кайта. Менә революциягә кадәрге, инкыйлабка кадәрге күченүләр нинди факторлар белән бәйле икән? Шул ук җир җитмәгә бәйледер инде күрәсең. Менә бик начар тәэсир иткән теге Петр I заманында, Петр I заманында жан башыннан алакны үзгәрткәннәр, жан башына төли башлаганнар. Ул элек белән чагыштырганда бик күп артык булган. Шуңа күрә җир үсмәү сәбәпле күләмендә кешеләр налогларны түли алмаганнар. Шул вакытта күпләп качу башлаган, беренче чиратта Урал буйларына. Инде соңрак килеп чыга менә 18 йөзнең 30 елларында теге христианлаштыру сәясәте. Ул Казан язында бик каты барылган. Без беләбез, анда йөзләрчә мәчетләр җимерелгән. Халыкны бик каты кысканнан соң халык менә төзбеше христианлыкка керәсе килмичә кача башлый Башкортстан якларына, Урал буйларына, хәтта Себергә чыгып китәләр. Шунда күчеп утыралар. Менә 18 гасырның икенче шәрикләре буенча тау ягындагы җир биләмәләр турында кандидатлык эше бар. Менә шунда язылган инде тау ягындагы татар һәм чуашларны күчерүнең ике сәбәбе. Беренчесе Новокрещенск контора бик каты чукындыра башлый. Анда бик чукындырган түгел. Алар чукынмаган кешеләрнең чукынмаган кешеләргә чукынганнан салымнарны өстәп салалар. Ул бик зур күләмдәге бурыч булып чыга. Һәм икенчесе тау ягында яшәгән урыс алпавытлары җирле халыкны кыерсыта башлыйлар.
Теге кануннар инде ул вакытта күзәтү көчле булмаган күрәсең. Шуңа күрә халык кул селтәп оңдырышлырак, хакимият Тынычрак. контроле кимрәк булган органга күчәргә тырышкан. Бусы дәлилләнгән әйберләр инде шулай. Икенче фактор. Менә инкыйлабтан соңгы тормышта минем уйлавымча шушы күченүләрдән хали түгел бит инде, анда да икътисади нигезләр бардыр дип уйлыйм мин. Мәсәлән, шул ук зур шәһәрләр, төзелешләр, вербовка, урбанизация һәм башкалар шулай бит. Татарларның булай табигый рәвештә күчүләре дә булган, әлбәттә кадәр дә. Мәсәлән, без яхшы беләбез, теге 1860 елларга реформалар башлангач, шәһәргә татарлар күпләп күчә башлыйлар. Чөнки авылда менә җир җитмәү сәбәпле, эш булу сәбәпле татарларга килеп чыга яңа базар, үзләре сатып яшәү инде, кул хезмәтләрен. Шуңа күрә шәһәрләргә алар күчеп китү сәбәпле инде 19 йөз ахырына ук шактый татарлар шәһәр халкы булып китә. Зимагурлык дип аталган. Алар мигрантлар булар. Шунда да менә карасаң, әле 1890 елга халык исәп кылуны карасаң да, әле шәһәрдә ирләр күбрәк хатыннарга караганда. Ягъни булар чыгып киткәннәр, әле монда өйләнмәгәннәр, кияүгә чыгуга өчен хатын-кызлар җитәрлек булмаган. Шуңа күрә бу күчеш процессы. Инде соңрак байберләр билгеле тагы да үсә башлыйлар. Менә мәсәлән, совет чорында бик әһәмиятле яңа факторлар барлыкка килә. Бу инде мәсәлән 20 еллардан башлаган 30 елда кичәгән индустриаллаштыру сәясәте. Зур заводлар төзелә төрле урыннарда. Анда эшче кешен алып китәләр вербовка белән дәген, аннан соң халык үзе дә күчә. Чөнки авылда тормыш бик авыр булган. Авылдан чыгып китү теге бик рөхсәт тә булмаган әле, паспортлар бирмәгәннәр. Шуңа күрә халык беркетелгән булган. Әмма шуңа да карамастан эшче кирәк булгач, менә шушы хөкүмәт үзе дә күчергән. Мәгълүматларны алып карасак, без күрәбез, ничек итеп татарларны җибәргәннәр Кузбас якларында шахтларга, Донбасс ягына киткәннәр татарлардан бер шулай ук шахтага вербовка аркылы. Башка юлларда булган. Мәсәлән, бик күп кенә татар яшьләрен укытканнар ФЗУ мәктәпләрендә. Ул бит инде һөнәр алуның теге иң гади формасы. Шул алар һөнәрне алуга, аларны мәҗбүр рәвештә теләсәк җиргә җибәргәннәр кая кирәк. Ул вакытта безнең бик күп яшьләр чыгып китәләр шул төрле урыннарга инде. Инде соңрак чыгылды, мәсәлән, 50 елларда халык күпләп күчеп китә Казакъстанга, теге дала җирләрен үзләштергәндә, Циринага. Анда татарлар хәтта аерым-аерым совхозлар, тулы совхозларга урнашалар шул вакытта эшкә. Тагы бер юлы була татарларның, мәсәлән, күп кенә Казанда укыган яшьләрне, университет бетерүчеләрне, башка уку йортларында укып торучыларны җибәргәннәр эшкә. Мәсәлән, укытучылар күпләп киткән безнең яктан. Себергә чыксагыз, анда әле бүген дә шул безнең яктан күчеп киткән, картаеп беткән укытучыларны бүген дә күрергә була. Алар Татарстан кешеләре күбесе. Әмма ул чыгып китүнең файдалы ягы шунда, алар монда җирле халыкка әдәби телне искендергәннәр. Татар теле әдәбияты алар кулында булган инде, һәм аннан соң гомумән татар мәктәпләре алар тотканнар. Менә сезнең сүзегезгә куәт, мин гастрольләрдә йөргән вакытларда, шулай Красноярск якларында туры килгәнебез бар иде. Безнең әбиләр, безнең бабайлар Кукмарадан, я булмаса Балтачтан, я булмаса Сабадан, авылларын әйтеп сөйлиләр алар. Менә без шушында сөрелгән кешеләр инде дип елап-елап сөйләгәннәр бар иде. Димәк, репрессияләрнең дә тәэсире булган менә шушы нигә күченешләргәме? Булган репрессияләрнең тәэсире булган, чөнки Себергә иркенләп китү башланган инде ул шул 20 йөз башында теге анда җир биргәннәр дә халык күчеп китә башлаган. Татар авыллары барлыкка килгәч, соңында менә ссылкага җибәргән татарлар да аларга Себердән кайтырга ярамаган, татар авылларына килеп урнашырга тырышканнар булган авылларга. Шуңа күрә анда теге Себердәге татарлар төрле катлам вәкилләре, араларында менә шушы читкә сөрелгән кешеләрнең дә тақымнары бик күп. Анда муллалар нәселе дә бар, анда кулаклар нәселләре дә бар. Ияләре дә. Менә империяны алып карасаң, анда тоже шулай берничә фактор бар инде. 18 гасырда беренчедән сәяси, халыкара, икътисади факторлар йогынтысында татарларны Казак дуласына һәм Урта Азия белән сәүдә итәргә җәлеп иттеләр. Аларның бер мәзһәбтә телләре охшаш, менталитет охшаш, һәм инде сату алу махирлыклары да бар. Шуңа күрә татарларда беренче шәһәр общиналары һәм урбанизация безнең урта ил төбәгендә түгел, ә менә шушы Җитепулат, Кызылъяр, Троицк, Верхний Уральск, аларның һәрберсе ул Крепстар янында ачылган була. Менә вайдалар, халыкара сәүдә үзәкләре шунда. Шунысы да кызык. Анда бит инде менә 3 гильдия сәүдәгәр була. Беренче гильдия халыкара масштабта сәүдә итә, икенчесе ил күләмендә, өченчесе инде төбәк күләмендә. Алар шушында
әле гильдиялар булмыйча торып, хакимиятның ярдәме белән шундук икенче һәм беренче гильдиясынан сәүдә итә башлыйлар. Һәм мондагы капиталны монда кайтарып, мәктәп төзергә, мәдрәсә төзергә, мәчет төзергә тоталар. Бу менә бу фактор инде шушы 18-нче йөзнең 2нче яртысы, 19-нчы йөз башында. Аннан соң Николай II вакытында, ул инде 19-нчы йөзнең 2нче ярында, ул аңлый менә шундый мәкаль бар бит. Дәүләтеңне туздырасың килсә, шәһәр төзү дигән. Чөнки шәһәрне төзеп булмый. Кала калтаңны саварды. Әйе, чөнки менә шушы шәһәрдә халыкны арттыру өчен ул берничә канун кабул итә. Берничә ятта инде крестьяннарга шәһәрдә йорт алырга сәйта, шәһәр мишән общиналарына кирергә мөмкинлек бирә. Шул рәвешле ахырын-ахырынлап халык шәһәргә күченә башлый. Һәм күченәләр ул вакытта гайрәтле, яхшы тормыш булган кешеләр. Ягъни алар инде аңлыйлар, авыл җирендә яшәп игенеге байып булмый. Шәһәргә барып, сәүдә итеп, алыш-биреш итеп кенә тормышны күрәйтеп була. 19-нчы йөзнең 2нче яртысында менә анда илдә бит инде реформалар башлангач, бигрәк тә әйтергә кирәк, инде беренче ятта тимер юл турында. Менә 1851 елда ин башта Петербург, Мәскәү, аннан соң инде 10 елдан соң Петербург, Түбән Новгород юлы төзелә. Нәтиҗәдә безнең менә шу Сембер, Түбән Новгородта яшәгән татарлар һәм Касым татарларының миграциясе үзәккә, башка аларга юнәлә. Алар инде шунда вак сәүдәгәр булып та, буфетлар тотып та эшләрне шәйләп җибәрәләр. Һәм менә Касым төбәгендәгеләр беренче чиратта шушы урбанизация дулкынына эләгеп, аларда хәтта гасыр азагына 120 авыл юкка чыга. Чөнки шәһәрдә тормыш көйләнгән, инде татарларның күбесе менә шушы Донбасс ягына. Анда ул вакытта бит инде күмер чаба дип сөйлиләр. Шахта көй җирле. Авыр эш ул, авыр эш. Шуңа күрә менә шушы яңа промышленность төбәгеннән махсус кешеләр җибәрттереп, монда инде артель булып иешеп, анда аларның үзләренең муллары да була, ашырга пешерүчеләр дә була, урысча яшәп сөйләшеп бөтен эшне алып барыр кешеләр дә була. Менә шушы 30лап, 20шәр кеше тупланып, шунда барып, бергә яшәп, һәм инде яхшы акчалар эшләп куя торган булалар. Иң кызыгы шул, менә шушындый икътисади факторлар нәтиҗәсендә 19-нчы гасыр азагында, 20-нчы гасыр башында 90 мең татар шулдан Донбасс төбәгендә эшли торган була. 3 меңләбе инде Бакудагы нефть чыгару эшләрендә, шулай ук менә Бандюкта, безнең монда, Сембердә, Акчуриннарда. Гомумән алганда 20-нчы гасыр башында татар пролетариаты руслардан, украиннардан, латышлардан кала 4-нче урынга чыга. Аларның төп эшләгән урыннары татарлар читтә яшәгән төбәкләр була. Дамир абый менә каршыгызда бик кызыклы китап күрәм, бу безнең бүгенге темага нисбәтледер дип уйлыйм. Моның катнашы бар, бу татар демографиясе буенча, монда татарларның урнашу буенча да мәгълүматлар бар. Бу минем китап, элегрәк эшләнгән иде. Менә шушы якта мин әйтеп китәргә уйлыйм, безнең сөйләшү темасы буенча тагы бер әһәмиятле фикерне. Менә без сөйләшә башладык, татарлар күпләп шәһәргә күчә башладылар дип. Бу бит авылда яшәгән вакытта һәрбер төбәкнең була үзенең сөйләше, үзенең мәдәнияте җирле, анда гореф-гадәт аерылып тора. Менә шәһәргә күчкәч бит барысы бергә бутала башлыйлар. Мәсәлән, минем монда сөйләшкәнем бар, иске татар бистәсендә аны Арабит Батулла әйткән иде, үзенең җирле сөйләше булган икән дип әйтте Арабит. Саганда монда күпләп килгәч, уртак сөйләш барлыкка килә. Менә шул процесслар һәрбер шәһәрдә баралар. Теге Казан эчендә, башка шәһәрләрдә инде синтиптәрме, мишәрме әһәмиятле түгел. Барыгыз да татармында, һәм мәдәниятләр шундап та кушыла. Менә Урта гасыр вакытында теге Касым ягында аерым булган, татарның үзенчәлеге, Казан ягында аерым, Себер ягында аерым. Халык күчкән саен монда җирле мәдәният үзгәрә. Мәсәлән, без этнограф буларак өйрәнеп чыктык. Безнең инде Казан якларыннан әгәр дә без чыксак Каманың теге ягына, анда инде катнаш мәдәният китә. Ул Урал буйларына тагы да көчәйеп китә. Чөнки Урал буйларында элекке Башкорттан калган мәдәниятта кушыламында, Нугайдан калган мәдәниятта кушылып китә. Бу шынлыкта әкренләп формалаша булачак милли мәдәният. Аның менә теге халык мәдәнияте милли ягы килеп чыга монда. Ул уртак була, аның инде теге җирле үзенчәлекләре элеккечә булмый. Менә бу яңа күренешләр, шуңа күрә теге халыкның миграциясе белән бергә татар милләтенең июшу процессы да була.
Аннан соң менә эре шәһәрләрдә утыра татарлар күбесе эре шәһәргә күчкәннәр. Алар шунда күчкәнгә күрә эре шәһәрләрдә булган мәдәниятне үзләштерәләр һәм һәрбер эре шәһәрдә булган татар үзәге барлыкка килә. Астраханда үзенеке, Казанда үзенеке гөрләп тора торган, Уфада үзенеке. Әле кай вакытта уйлап та куясың, бәлки беренче урында Казан булмагандыр башта, Астрахань яисә Уфа булгандыр дип. Чөнки һәрбер җирдә җирле мәдәният барлыкка килә, гөрләп торган. Менә тагы шуннан атмаска кирәк безгә татарлар читкә күчкәндә, ә менә без сөйләшә башладык инде. Урта Азия аркылы алга таба күчкәннәр алар. Урта Азиядә чынлап та татарның күпчелеге шәһәрдә яшәгән. Анда авыл халкы, авыл татарын табу бик авыр. Юк диярлек. Аннан соң алар Урта Азиядан киткәннәр Кытай ягына да. Теге Синьцзян, Уйгур якларына татарның шуны гадәте булган, ул күчә. Күчүгә мәчет төзеп ата һәм мәчет янында мәдрәсә оештыра. Һәм шуның янында барлыкка килә мәхәллә. Бу мәхәлләгә йөри башлыйлар укытучыларда, күрше халыкларда. Мәсәлән, монда татар мәдрәсәләрендә Синьцзянда уйгырларда йөргәннәр, казакларда йөргәннәр. Бу үзенә күрә шунда әһәмиятле бер мәдәни учакка әйләнә. Бер рәттән татарның статусы да күтәрелә. Чөнки алар укытучылар, байлар, сәүдә итә беләләр. Менә шундый юллар белән татарлар үзләренең җәмгыятьләрен көчәйткәннәр. Чынлап та алар читтә еш кына акчаны ныклап эшләгәннәр. Ул эшләгән акчаларны милләт файдасына тотканнар. Әгәр дә безнең ул вакытта байлар милләт файдасына эшләмәсәләр, безнең андый күтәрелеш булмас иде. Менә бүгенге көндәге байлардан алар нык аерылганнар, бөтен нәрсәне милләтне үстерергә тырышканнар. Бу бик әһәмиятле. Менә күчеш процессында шушындай әйберләр дә барлыкка килгән. Шуннан да шактый кызык. Менә чит илләр турында инде бераз сөйләй башладык кебек, Кытай аша. Димәк, әле башка илләргә дә бит күчүләр булган, Төркияләргә, хәтта Америкаларга да. Ну, дөресен әйткәндә, Япониягә барып җиткәннәр безнекеләр. Без барыбыз да беләбез, Япониягә исламны татарлар алып килгәннәр. Алар анда мәчетләр төзегәннәр, хәтта әйтәләр инде 150 мең японны да исламга кайтарганнар. Ул шундый эшләр бездә булган. Аннан соң билгеле ул теге уйларга кирәк, бөтен кеше шунда күчеп киткән дип. Әмма менә татарлар әкренләп Европа илләре белән сәүдә итәргә өйрәнгәннәр. Безнең зур байлар Франциядә булганнар, Германиядә йөргәннәр. Хәтта мин беләм, кайберләре Америкада барып җиткәннәр сәүдә итеп. Ну, бердикадәр вакыттан шунда утырып та кала башлаганнар. Шуңа күрә инде революциягә кадәр татарларның чит илдәге диаспоралар барлыкка килә башлаган. Әмма төп өлеше татар диаспорасының чит илләрдәге ул барлыкка килгән Кытайдан башка. Ул революцияннан соң барлыкка килгән. Менә Гаяз Исхакның эшчәнлегенә караган вакытта, ул бит татар диаспорасын берләштерергә тырышып караган инде. Нык кына эшләгән ул өлкәдә. Без күрәбез, чит илгә киткән татарларның 10 мең кешесе иммиграциягә. Бу революцияннан соң алар барысы да укымышлы, яхшы гына хәлле кешеләр булганнар. Һөнәрле, алар шуңа күрә читтә дә югалмаганнар. Ул кешеләргә кай вакытта бик авырга туры килгән. Мәсәлән, минем үзем сөйләшкәнем бар Харбин ягында яшәгән татарлар белән. Алар арасында минем танышлар да бар, шуларның токымлары арасында. Алар бит революция дәврендә, гражданнар сугыш вакытында күчкәннәр Кытай ягына, анда теге тимер юлга КВЖД ягына, Харбинда утырганнар. Һәм Харбинда бик кызык итеп сөйлиләр, анда рус гимназияләре ишкан булган. Татарлар шул гимназиягә йөргәннәр. Русча бик яхшы беләләр андагы татарлар. Алар анда нык кына байып киткәннәр шулай ук, әмма кызыл кытайлылар күтәрелгәч властька, аларны Советлар Союзына кайтарырга тырыша башлаганнар. Шуңа күрә ул вакытта бердәше кайткан монда, кайткач әле начар хәлгә эләккәннәр. Бердәше акыллыраклары киткәннәр Япониягә, аннан киткәннәр башка якларга, Австралиягә һәм Америкага. Минем дуслар арасында Юлай Шамилованың әниләре шул якта менә шулай йөргәннәр. Башта Кытайдан, аннан соң Япониyadan, аннан соң киткәннәр Төркиягә һәм Төркиядән Америкага китеп барганнар. Ул безнең халыкның башына төшкән бер бәла, шулай итеп күчеп йөргән туры килгән. Инде Төркиягә урнашканнар, алар анда берникадәр вакыттан соң ныгыганнар шулай ук. Һәм ныгу сәбәпле алар анда теге нык кына бер җәмәгать булып яши башлаганнар. Без мәсәлән Төркиядәге татарларның бик күп нәрсәлекләрен беләбез. Алар анда Казан дигән журналда чыгарганнар, анда теге мәдәни тормышларда булган. Инде аннан соң шу менә мен әйттем инде шуннан Төркиядән дә алга таба күчеп китүчеләр булган. Безнең тагы бер кызык кына җәмгыять бар бит Финляндиядә. Аерым бер тема, без бар беләбез. Менә шулай итеп алар революциягә кадәр күчеп утыручылар шунлыкта. Алар шул менә Петербургта киткәннәр инде. Петербургта община ешкан. Шунда сәүдәгәрләрнең бер өлеше, ул вакытта алар бик Финляндия князь Россия сасына кергән. Аннан соң легенда кертеп биргәч инде алар кинәт кенә
шит ил гражданнары әйләнгәннәр. Менә шунда яшәп калганнар һәм сәүдәгәрләр шөгыльләнеп, минем аларга аралашканым бар. Ата-бабалар әйткәннәр, хакимиятка якын бармаска, үзебезнең эшне белән элеккечә яшәргә дип. Беренче вакытта инде анда мәчетләрдә алмаган, но шул вакыттагы әйтик, теге культура мәдәни үзәк ачарга мөмкин булган. Шуның кысасында дини гыйбадәтләрне үтәгәннәр, шул рәвешле укмашып, матур гына яшәп киткәннәр. Әйтәсе килә, ул менә шушындый модель, ул татар кай барса да шулай килеп чыга торган булган. Менә даими ләвешен теге шәһәр җәмгыятендәге фикер үстерәсе килә минем. Менә урбанистлар әйттеләр, шәһәрдә халык 20 меңгә җитсә, 1 миллион халкы, ул мәхәллә булудан туктап, шәһәр җәмгыятенә әйләнделәр. Анда сыйфат үзгәрешләре башлана. Менә безнең шушындый 1910 елларга Уфа, Оренбург, Казан кебек шәһәрләрдә анда 30 меңнән артык кеше яши. Һәм менә шушы өч үзәк инде югары культураны һәм китаплар бастырып, һәм мөгаллимнәр әзерләп, хәтта театрлар тотып, газетларны инде аларда гына түгел, бөтен җиргә чыгарып дигәндәй, шушы үсешкә бик зур йогынты ясый. Менә бу мәсьәләнең тагы бер ягы бар, аны без игътибарга тиешбез. Шәһәр халкы бит татарлар башта һәрбер шәһәр тирәсендә бистә булып яшәгәннәр. Казан янында бистә бар, Астраханда да бар ул. Каргалы бистәсе. Каргалы бистәсе дә бар, Аңсы үзе шәһәр булган. Ул үзенә башка милләт кеше булмагач. Үзенә күрә аерым җәмгыять. Ну, менә бундай Илдус дөрес әйтә, халык үскән саен ул бистәдән чыга башлый. Татар халкы менә бистәдән чыгып Казанның башка урыннарда урнаша башлаган. Ул шундый процесста бөтен шәһәрдә дә барганнар. Аннан соң инде менә ул бит татарлар шәһәрләрдә байыганнар. Байлар кирип киткәннәр шушы шәһәрдәге башка җәмгыять тормышына. Мәсәлән, мин беләм, Казан буенча хәтта татар байлары теге хәйрияләр буенча русларга да биргәннәр акчаны. Аларга да ярдәм иткәннәр, больницалар төзәргә, рус кешеләрен дә карарга ярдәм иткәннәр. Ул башка шәһәрләр шулайрак булган. Монда теге татар изоляциядә яшәмәгән, шушы җәмгыять içендә алар почетный гражданнар да булганнар, анда эшләгән эшләре булганга күрә. Шуңа күрә татарларның менә шәһәрдә тоткан урыннары әһәмиятле булган. Һәм алар белән санашканнар шуңа күрә. Шуннан да шактый кызыклы тема. Һәм Аяз Абый Гыйләҗевнең "Кайда гына юктыр татар башы" дигән сүзе белән без бүгенге әңгәмәгә нокта куярбыз кебек. Шуннан да бер милләт икәнебезне онытмыйча яшәү мәслихәт. Сезгә бик зур рәхмәт тапшыруда катнашуыгыз өчен. Алдагы көннәрдә дә иншалла күрешергә насыйп булсын. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге кунаклары тарих фәннәре докторы Илдус Заһидуллин һәм шулай ук тарих фәннәре докторы Дамир әфәнде Исхаковлар булды. Алар белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.